Хайырлы ирте, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Ания Гыйбадуллина. Татарстан Республикасы Дәүләт автоинспекциясы җәмәгатьчелек игътибарын җәяүләрнең иминлеген тәэмин итүдә яктылыкны кире кайтара торган элементларның роле зур булуына юнәлтә. Бу кечкенә генә әмма нәтиҗәле аксессуарлар юлда тәүлекнең караңгы вакытында тормыш белән үлем арасында хәлиткеч фактор булырга мөмкин дип белдерәләр белгечләр. Тикшеренүләр күрсәткәнчә, автомобиль йөртүчесе җәяүлене 50 метрдан гына, Ирактан 100 метрдан гына күргә сәләтле. Әмма җәяүленең киемендә яктылыкны кире кайтара торган элементлар булу бу араны 200 метрга кадәр һәм хәтта 350 метрга кадәр арттыра. Бу машина йөртүченең җәяүлене вакытында күрә алып, кешене бәрдерми калырга мөмкинлек бирә. Апас районының Үтәмеш авылында тиздән өр-яңа клуб үз ишекләрен ачып кулланышка тапшырылачак. Ул икүләм милли мәдәни проектлар кысаларында эшләнгән. Дәүләки авылы фельдшер-акушерлык пунктында да күләмле цикләндерү эшләре бара. Бу объект сәламәтлек саклау илкүләм проектлар нигезендә ремонтлана. Тулырак киләсе сюжетта. Үтәмеш авылында өр-яңа клуб сафка баскан. Биредә барда яңа, заманча. 50 урынга исәпләнгән тамаша залы, шишенү киенү бүлмәләре урын алган. Яңа клуб барлыкка килде. Бу инде илкүләм мәдәни проектлар кысаларында эшләнде. Бу клубка 17 миллионга якын акча керде. Бөтен яңаша җиһазлар белән тулыландырылды. Менә киләсе шушы якын араларда ачылуын көтәбез инде. Менә Аллага шөкер, безнең авылда да яңа клуб төзелде. Иске клуб урынында менә монда бурадан клуб иде. Аллага шөкер, район башлыкларына менә шулай җиткереп чыктылар. Үтәмештә халык элек-электән төрле бәйрәм кичәләрне бергәләп оештыра. Елда диярлек авыл көнен гөрләтеп үткәрәләр. Клубта түгәрәкләр эшләп килә. Әлеге яңа төзелгән бина алга таба халык өчен тагын да яңа мөмкинлекләр ачар, уңайлыклар тудырыр. Менә улым, менә кызым бик каты куандык инде. Бик каты куандык. Бу клуб кызым Аллага шөкер хәерле гомерләрен биреп, шатлык белән, саулык белән сездә барыгызга исәнлек биреп, исән сауына эшләсәгә. Җырлап торсыннар, биеп торсыннар, көлеп торсыннар. Төзелеш эшләре сәламәтлек саклау өлкәсендә читләтеп үтми. Дәүлеки авылы фельдшер-акушерлык пунктында эш кайный. Бинаның эчке катында күләмле төзекләндерү хезмәте бара. Идән, түбәләр алыштырыла. Диварлар тигезләнеп, шомартылып буяла. Ишекләр, электр шелтәрләре яңартыла. Процедура бүлмәләре айрым-айрым, санитарный бүлмәләр, прием бүлмәләре. Миләүшә Сәгыйтҗанова Дәүлеки, Кылчык һәм Каратун авыллары халкының сәламәтлеге сагында тора. Барлыгы 298 кешегә хезмәт күрсәтә. Яшелүзән медицина училищесын тәмамлап кайткач, ул иң элек Кызылтау авылында эшли. Инде менә 3 елдан бирле Дәүлекидә хезмәт куя. Бер каршы килүче дә юк. Диспансеризациягә баргама, авырып китсәләр дә киңәшеп, бергә эшләп ятабыз әле менә шулай. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Зия Утрау шәһәренә барганда юл уңаенда зоопаркка илтүче яңа туристик сукмак барлыкка килде. Мондый зоопарк Татарстанда беренче, Россиядә өченче шундый ферма. Кызыл тасма урынына кишерлесе кайшы урынына Пегас исемле альпак тешләре. Яшелүзән районында шундый гадәти булмаган ысул. Тамак ялгап алу юлы белән яңа парк ачылды. Контактлы зоопарк лицензиясы астында эшлибез, әмма традицион формадан айрылабыз. Без хайваннарга карата бик игътибарлы. 2 гектар ярым территориядә француз бәрәне токымлы куяннар, мараллар урнашкан. Бу паркның йолдызлары исә йонлы альпакалар. Аларны сыйпап, кочаклап, кишер белән тукландырырга мөмкин. Төп ризыклары пешән, хайваннар өчен барлык шартларда тудырылган. Альпакалар комга төшәргә яраталар, шуңа күрә алар өчен махсус тау әзерләнгән һәм яңа йомшак туфрак китерелгән. Куяннар өчен агач йортлар, ә мараллар өчен агачлар күләгәсендә аерым зур вольер төзелгән. Әмінә маралларның тәм-томнары тал ботаклары, ләкин төп диета әлбәттә пешән. Мөгезләрендә күбрәк ботаклар булган саен хайван да олырак дигәнне аңлата. Мараллар монда парк ачылганчы яшәгәннәр, әмінә альпаклар бирегә Сочидан китерелгән. Шәһәр шау-шуыннан соң бирегә килеп альпаклар белән кочаклашу психотерапия инде менә. Алар ис киткәч шул кадәр мәхәббәт бүләк итәләр. Шундый вакытта бу бик кирәк. Альпак паркы Зия Утрау шәһәрчегеннән бик ерак түгел урнашкан. Бер көн эчендә бер юлы 2 туристлык объектына барырга мөмкин.
Очень важно, что этот проект. Бу проектның монда барлыкка килүе бик мөһим. Чөнки Зия шәһәрчеге утравы бик актив үсеш ала һәм тарихи мәдәни мирас белән генә түгел, шундый ял белән бәйле объектларның барлыкка килүе сөендерә. Беренчедән, бу Зия утрау шәһәрчегенә туры килгән туристлык агымын җиңеләйтә. Икенчедән, ул туристлык продуктларын төрләштерергә мөмкинлек бирә. Монда, әлбәттә, балалы гаиләләр өчен кызыклы була. Парк Перуан этникасы мотивлары буенча альпаклар туган җире хөрмәтенә булдырылган һәм аларның Татарстан йорты тиздән республиканың яңа туристик истәлекле урыны булачак. Җирле халыкны да, туристларны да җәлеп итәчәк. Айгөл Гитаулина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Республиканың коммерцияле булмаган социаль юнәлешле оешмаларга ярдәм итү буенча ресурс үзәге Татарстан рәисенең 2024 елда гражданнар җәмгыятен үстерүгә грантлар конкурсын игълан итте. Конкурсның гомуми бюджеты 159 миллион 676 мең сумнан артык. Аның максаты гражданнар җәмгыятен үстерүдә катнашучы коммерцияле булмаган социаль юнәлешле оешмаларны дәүләт ярдәме белән тәэмин итү. Конкурста катнашу шартлары, шулай ук аны үткәрү этаплары һәм вакыты турында тулырак Гранты Татарстан.рф сайтында белергә була. Республикада урып җыю эшләре дәвам итә. Зәй районында эш хуҗалыкның икесендә комбайннар икмәк суктыра. Зәй агрофирмасының көзге бодай басуында барган эшне Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова күреп кайтты. 50 гектарлы кырда Зәй агрофирмасы комбайнчылары көзге будай суктыра. Әлеге культураны хуҗалыкта барлыгы 5499 гектар мәйданда үстергәннәр. Көз көне бик коры булды. Яз көне вегетация башлангач, 2 атна кырау төште, көн сайын минус 4-5-6 градуска кадәр. Шуңа карамастан язгы көзге будайлар бөтенсе яхшы җитештеләр. Бернинди пересев та булмады. Аллага шөкер, 50 гектар басуга кирдек менә бүген. Елесетнер урожай өмет итәбез инде. Агрофирма комбайнчысы Марат Нугманов 5-нче сезон урып җыю эшендә иң күп икмәк суктырып былтыр алдынгылар рәтендә булды. Быелгы икмәкнең дә мул булуына сөенә. Быелгы уңышлар әйбәт, мул күренә. Алла бирсә, исән сау, югалтуларсыз, әйбәт кенә җыеп алырбыз. 18-20%-ка басып торучы икмәкнең дымлылыгы булды. Бүген шуна сөйләшеп район буенча 60 комбайн дәррәү менә киреп киттек урып җыю эшләренә. Икмәкле ел булсын, булган исәнемин җыеп алырга туры килсен. Район буенча бертөкле культуралар 40 мең гектарга якын мәйданны били. Арпа культурасы 11 мең гектардан артык. 17500 гектарда көзге будай үстерелгән. Урып җыю эшендә 60-ка якын комбайн эшләячәк. Ашлык ташу өчен йөк машиналары да җәлеп ителгән. Бу көнне Зәй шикәр агрофирмасы да урып җыюга кереште. Икмәк булса җирдә була ди халык. Икмәк суктыруны республикада беренчеләрдән булып башлаган районыбыз уңыш күләме буенча да алдынгылыкны бирмәс дигән өметтә калабыз. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. 5 августтан 9 августка кадәр Татарстанда Билләр форум алдынгылар лагере оештырыла. Бу республиканың барлык районнарыннан 800-гә якын бала һәм яшүсмерне үзенә тупларга тиешле чатырлы лагерь. Чарада бушлай катнашырга мөмкин. Конкурслы сайлап алуны узган 12-17 яшьлек барлык теләүчеләр кабул ителә. Билләр форум алдынгылар лагере белем бирү һәм спорт күңелләшү чараларын берләштерә. Катнашучылар үзләренең беренче социаль проектларын әзерли, гамәлгә ашыра ала. Шулай ук форумда 13 юнәлеш буенча остаханәләр эшли. Форумның белем бирү программасы 3 көн дәвам итә. Дискуссияләр, уеннар, түгәрәк өстәлләр һәм кызыксыну буенча клублар оештырыла. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнада яңалыклар чыгарылышлары тәмам. Эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Имин уңышлы көннәр телибез сезгә. Йөрәгемә сөю кагылганда, ал биләүгә төрнеп атты таң. Сабый таңга карап пышылдадым. Мин яратам сине, яратам. Син киткәндә миннән мәңгелеккә ак томанга төрнеп атты таң. Томаннарга карап кабатладым. Мин яратам.
барбер яратам. Аннан соң күпме таңнар атты. Мин аларга бер ни әйтмәдем. Һәр таң миңа яңа көн китерде яшәсен дип синең яткарың. Исемеңне бүген яд иткәндә моңсу шатлык булып таң сыза. Кара төнне алтын итә алган бу мәхәббәт гаҗәп могҗиза.